Агач утырту изге гамәл ди борынгылар шуны истә тотып, югары Лыжы авылындагы шишмә буена агачлар утыртылды. Район җитәкчелеге авыл халкы да бу эштән читтә калмады. Кызылтау шишмәсе авылның бер почмагы тарихи урын. Моңа кадәр ташландык булган урын депутат шушы җирлек Кияү Олег Герасимов ярдәме белән төзекләндерелә. Шишмә тиресе шулай ук үзара салым акчасына да яңартыла. Кайчан гына монда өмә дисәк тәгән, ясыйбыз дисәк тәгән бөтен халык җыела. Бүгенге көндә менә 1000 төп агач утыртырга җыенабыз. Авыл халкы бик теләп килгән. Бу инде авыл халкы өчен бик яхшы жол итү урыны булыр. Күркәмешне олысы кешесе күңел биреп башкара. Кемдер утырту өчен чокырлар әзерләсә, икенчеләре үсентеләрне машиналардан ташып, өченчеләре утыртылган агачларга су сибә. Бу Алла бирсә күркәм матур җир. Лыжы шеңнә түгел, районыбызда бер ни үрнәге булып, монда мушканнар бәйрәмнәрдә үткәрер. Безнең главабыз Разил Галиевич һәм безнең исполком районы, исполком города, Аллага шөкер, бөтенесе дә яшелләндерү буенча шәһәребезне матур тоту өчен бик күп кешеләрен куялар. Гомумән шәһәр районда яшелләндерүгә зур игътибар бирелә. Атна дәвамында шәһәр территориясенә дә агачлар утырту планлаштырылган. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.